Күргәзмә ачылышына килгән кунакларны Чечня Республикасы Дәүләт филармониясенең балалар симфоник оркестры каршы ала. Алар рус һәм чечен композиторлары әсәрләрен укый. Ачылышка Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова белән Чечня Республикасы мәдәният министры Айшат Кадырова бергә килделәр. Культура – это та среда, это та... Мәдәният безнең милләтләребезгә алга бару өчен көч чыганагы булып тора. Сезнең белән уртак проектларыбыз алда дип ышанам. Әле февраль аенда гына Чечня музеенда Казан Кремленең Коръәнгә багышланган күргәзмәсе эшләде. Бүген ачылган күргәзмә ике республика арасындагы дуслыкны тагын бер кат ныгыту диләр. Ике залга бүленгән күргәзмәдә 100дән артык экспонат. Эшләрнең күпчелеге рәсем сәнгатенә карый, калганнары декоратив гамәли сәнгать үрнәкләре. Особую ценность имеет этнография. Күргәзмәдә аерым урынны 19 гасырга караган этнографик истәлекләр алып тора. Ул чордагы предметлар бик аз сакланып калган. Күргәзмәгә килгән һәркемгә чечен халкы тарихы кызык булыр дип өметләнәбез. Мы надеемся, что каждый посетитель выставки проникнется историей и культурой чеченского народа. Чечен халкының ир-ат һәм хатын-кыз киемнәре үрнәкләре, зәркән эшләнмәләре савыт саба. Күргәзмәгә килүчеләр игътибарын чечен халкының йоннан эшләнгән келәмнәре дә җәлеп итәчәк. Алар истанг дип атала. Бизәкләренә яшерен мәгънә салынган диләр. Ир-атларны исә корал үрнәкләре һәм хәнҗерләр аеруча кызыксындырачак. У каждого мастера были... Хәнҗәр ясаучы һәр останың үзенә генә хас бизәкләре булган. Ул аларның ничек ясалуын улына гына күрсәтеп калдырган. Хәнҗәрләр бик купшы итеп бизәлгән. Ул байлык билгесе булган. Участвовала вся семья. Это был такой семейный подряд. Чечен мәдәниятендә моннан 100 ел элек үк берничә төрле музыка уен кораллары булган. Күргәзмәдә алар менә шулай аерым тәкъдим ителгән. Мәсәлән, бу балалайка 20нче гасыр башына караса, әлеге кораллар берничә ел элек кенә чыгарылган. 2024 елда Чечня Республикасы музеена 100 ел тулачак. Ул үз тарихында бик күп сынаулар күргән мәдәният оешмасы булып тора. 20нче гасырның ахырларында 90% экземплярлар алар юл ителгән була һәм инде шушы музейны торгызып халык ярдәме белән әлеге музейны туплыйлар һәм инде әлеге музейда булган экспонатлар Эрмитаж Казан үзәгендә үз урынын алганнар. Чечен мәдәниятенә багышланган күргәзмә Эрмитаж Казан үзәгендә 13 июньгә кадәр эшләячәк. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.